Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.
Бескрайние просторы Томской области, древняя земля сибирская, изумительной красоты Талежный край. Это огромный дом, где дружной семьей живут потомки древних сибирских народов. Славная Томская земля неразрывно связана с судьбами людей, которые внесли огромный вклад в развитие города и области и стали неотъемлемой его частью. Это коренные жители, татары, Туган илем, Синьян олам зургы илем, Сабыр итам ауырлықта, сиға қарап сібірім. Сібірімді ғымыр итем, болғанға шүкір итем. Қиялыма мен оралып, биік ойларға кетем. Туған илем, Сібірім. Сендегіне менің сірім, жан күйсәлім, Сібірім.
СМС Казань, добрый вечер, здравствуйте! Сибирь. Главное ее богатство и достоинство сибиряки, люди, родившиеся среди ее прекрасных лесов и рек, гор и снежных полей. Родиться в Сибири, дышать ее воздухом, лицезреть ее невероятную красоту и гармонию – это подарок судьбы. Невозможно не любить этот край. Мы привезли вам большой привет из Томска от сибирских татар и других жителей области. 8 ноября 2019 года на Томской земле состоялась встреча президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова с татарской общественностью, на которой присутствовал и губернатор Томской области Сергей Анатольевич Жвачкин. Эта встреча совпала с празднованием юбилейной даты – 25-летием областного государственного автономного учреждения культуры «Центр татарской культуры». Рустам Нургалиевичнің Томскіда узган эш визиты юбилей байрамы вақытына туры келді. День чествования центра с участием ключевых фигур российского истеблишмента стал знаковым в нашей социокультурной биографии. О решении лидера Республики Татарстан познакомить жителей Казани, с творчеством сибирских татар окрылило нас, вдохновив на новые свершения. И вот мы здесь, в Казани. Добрый вечер еще раз. Здравствуйте. И сейчас в этом чудесном концертном зале Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая перед вами выступят с творческим отчетом самодеятельные коллективы Центра татарской культуры города Томска. Но вначале, по традиции, уважаемые друзья, сегодня на этой знаменитой сцене томскую творческую делегацию приветствуют. Сахнага, Бетен Дэнья Татар Конгрессы Башкарма комитеты, жетекчisi, Татарстан Даулет Советы депутаты Ринат Зинур Оле Закировна, Хам Татарстан Республикасы Мединият министры Орынбасары Дамир Даниловна Натфиулина Чакрабас. Hayırlı kış, hürmetli kazanlılar, konaklar. Bugünkü kişe şundan da ul bizning Sibir yerinde yaşayışı milletteşlerimizning Kazanda, halkımız alında icad konserti. Bunday icad konsertlerini biz şahtı yaşayıp geliriz. Bütün yerlerden, bütün tüveklerden, bütün illerden de milletteşlerimiz her daim gelip duralar. Aynı Tomsk kolasından Sibir yerinde yaşayışı milletteşlerimiz әлі бүгін Қазанда бірінші тапқыр шушы ижад отчеты білен. Біз Томск қаласының татарлары турында шақты тәфсилләп сөйлей алар едік. Чөнки бу үзенә күрә бер аерылып тора торган бер татарның бер өлеше. Томск җирендә татарның бик ерак гасырлардан килгән эзләре бүген дә шақты ярылып ята. Анда başka bik küp şehirlerden ayrılmalı olarak Tatar'ın saklanan bistesi var, Tatar bistesi. Bu şehrin bir bik güzel bir ayrım bir ilişkin alıp dura. O bistede bizning meşitlerimizde saklanan resimden görüp durasız tasmada bik matur güzel bina, arxitektur heykeli. O bizning milletteşlerimizin Sibir yerinde yaşayışı Sibir Tatar bayının salgan binası, tarihi bina. Şuşa binanın bizning bugünkü künde milletimizge hizmet ettiği üzerine bir ayrım maktauga layıklaydır. O bizning milletteşlerimiz bulunda anın biri de Sibir Tatarlarının, Tomsk Tatarlarının yetekçisi otura. Şuşa
Мәдәният үзәгенең хуҗасы, директоры бирде утыра, алар шушы делегацияны җитәкләп биргә килделәр. Чыннан да шушындый халкыбызның мактаулы байлыклары бүгенге көнгә сакланган икән, димәк, анда татар тормышы бүген дә саклана. Менә сәхнәдә бүген зурлардан алып кешеләргә, яшьләргә, балаларга хәтта катнашалар икән. Алар берсе дә Казаннан алмаган, алар бөтенесе үзләре белән алып килгәннәр, балаларын да. Шуңа күрә дә без Себердә яшәүче милләттәшләребезгә булай әйтәбез. Менә шулай киләчәктә дә балаларны да татар телендә, татар мөхитендә, татар мәдәниятендә тәрбияләү ул безнең төп юлыбыз. Менә кадрларда күренеп китте, әле без 2 ел элек кенә Себер җирендә бөтен Россия сабан туен үткәрдек, бик зурлап. Алар илдән, бөтен төбәкләрдән милләттәшләребезне кабул итеп, шак катырып, шушы Себер җиренең матурлыгын да күрсәтә алдылар, үзләренең саклаган халкыбызның гореф-гадәтләрендә тулысы белән күрсәтә алдылар. Моның өчен без аларга бик рәхмәтле. Әлбәттә, бүгенге иҗат отчеты милләттәшләребезнең Казанда шушы алган тәэсирләре аларда озак саклансын иде. Матур хатирәләр булып, шушы биредә чыгыш ясаган балаларның тормышларында әйдәп баручы бер ниндидер маяк булсын иде. Мин аларга уңышлар телим һәм әлбәттә Казан алар өчен һәр вакыт капкалары ачык, киләчәктә дә шулай аралашып яшәргә насыйп булсын дип әйтәм. Рәхмәт. Милләтебез алдындагы олы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләре өчен Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары белән Томск шәһәре татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзалары һәм татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре бүләкләнә. Әхмәтова Рәмзия Рәфкать кызы. Семенова Татьяна Сергей кызы бүләкләнә. Идрисова Зарина Таһир кызы бүләкләнә. Маняфова Назира Исхак кызы. Бикова Элина Ринат кызы бүләкләнә. Габайдуллина Гүзәлия Феликс кызы бүләкләнә. Максимова Руфина Синнур кызы. Подрезова Дарья Александр кызы бүләкләнә. Айнур татар бию ансамбле җитәкчесе Семенова Татьяна Сергей кызы. Чулпан вокаль хореографик ансамбле җитәкчесе Сайфулмөлükова Нурия Ильянур кызы. Күбәләк балалар вокаль хореографик ансамбле җитәкчесе Әхмәтова Рәмзия Рәфкать кызы.
Tomsk өлкәсенең татар мәдәният үзәге баян һәм ноутбук белән бүләкләнгән. Бүләкне кабул итү өчен сәхнәгә Tomsk шәһәренең татар мәдәният үзәге җитәкчесе Халитов Шамил Камил улы һәм Tomsk шәһәре җирле татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Хөснетдинов Мурат Варис улы чакырыла. Зур рахмат бүләкләр биргән өчен. Безгә килеп, ерегез, без сезне күл китабыз безнең Сибирдә, Томскида. Кадерле дуслар, хәерле кич. Зур рахмат сезгә килгәнегезгә. Зур рахмат вакыт тапканыгызга. Зур рахмат Рустам Нургалиевичка. Рахмат Ринат Зинуровичка. Зур рахмат Татарстанга, халыгына, безгә булышкан өчен, безне тотышкан өчен. Безгә гел Сибирдә татарларга бүтән нәселләр әйтә. Сезгә татарларга еңел, сезгә Татарстан булыша ди. Biz gel sizin yelerinizde чувствуем. Big zorladı. Хыдай берсин. Алга біздің ішкілер бірге барсын. Söz Татарстан Республикасы Мәдәният министры орынбасары Натфуллин Дамир Лутфуллауына берілі. Хайрлы кич, хайрлы тамашачылар. Шыннан да бәйрәм бүген һәм бу бәйрәмнең сәбәбе ул Томск шәһәренең татар мәдәният үзәге. Әйдә без тагын бер тапкырларга кул чабыйк. Алар безгә ерактан килделәр. Алар татар милләтен, татар мөхитен үстерүгә ерак Сибирдә бик зур өлеш кертеп яшиләр. Без шуның өчен аларга шуннан рәхмәтлебез. Һәм бездән Мәдәният министрлыгы исеменнән безнең дә бүләкләр бар. Һәм рөхсәт бирсәгез, Мәдәният министрлыгы исеменнән Железнякова Наталья Яковлевна мәдәнияттәге казанышлар өчен билгесе белән бүләкләнә. Һәм шулай ук Мәдәният министрлыгы исеменнән мәдәнияттәге казанышлар өчен билгесе белән бүләкләнә Сәйфелмөлекова Нурия Ильянур кызы. Бик зур рәхмәт сезгә. Рахмат. Спасибо большое за подарки, спасибо за ваше внимание. Еще раз аплодисменты, дорогие друзья. Спасибо. Мы вот на этой замечательной, хорошей ноте мы предлагаем вам, уважаемые, дорогие наши друзья, посмотреть наш концерт, который мы с удовольствием для вас сейчас и покажем. Ваши аплодисменты. Точно слышно, логично.
Ellere salmasın yanlığı Eşarıp durmayınlar kökke Giyerler kıttı Faşigeden saklar bizine Seyyip hemen kışağı Yollarından ayak bulur Mehzebenin uşağı Faşigeden saklar bizine Seyyip hemen kışağı Yollarından ayak bulur Mehzebenin uşağı Ayrılışım ben gerek Bir sözden doğup başlarına Çiksiz gemer kırlarına Yalnızını taşlara Ayrılışım ben gerek Bir sözden doğup başlarına Çiksiz gemer kırlarına Yalnızını taşlara Bölgene kuat, eğlen kara Kar bulanlar içinden Kovsulgan can yalvara Akıl kullanlar kükşügen Bölge bulsak hiç korkutmaz Özne taşkı salgınlar Gitme boşluk gitme Şirketlere ardından Bölge bulsak hiç korkutamaz Özne taşkı salgınlar Gitme taşluk gitme Şirketlere ardından Ayrılışım ben gerek Bir sözden doğup başlarına Çiksiz geber kırlarına Yalnızını taşlara Ayrılışım ben gerek Bir sözden doğup başlarına Çiksiz geber kırlarına Yalnızını taşlara
Татар Информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.